Башқұрттар Нүктару команданың итке составы. Һәм без монда шаяртырга келдек. Бына бидән бүдәле хорай. Һез нисек башкорт телендә яхшы шаяртагыз? Абының бернинде дә сыры юк. Ең популяр ерді алаңда, тауышын нығырақ қосаңда, һәм өзің турағында һөйләйін. Диджей! Денис, неме булган? Тухманлар! Кем китек разберемся? Милиция! Шулай булгас, өшесен, Денис, өшесен. Ну мин уларга каршылык күрһәттем. Неме хин каршылык яшенсек каршылык күрһәтә Аллаһым. Ой, ай, кирәкмәй. Ой, Шулай мин дә беләм. Динар, мин китсә ху буенда булдым, ике кызы күрдем, яп-яланғастар. Ошы хуктамы? На, микрофон. Морждардыр, а? Бірісіхі точно морж, икенсіхі ничего себе. Азат. Минем кадыкайым дюймовочка күвек. Шабит! Бұл тимәк 5 бойдай түшкі ашқа, 5 бойдай кискі ашқа. Ага, 5 буйзай, бір кастрюль аш түшке. Кисен тоғыла бір кастрюль аш. Бәй, бұлай бұлғас, ол нейді дюймовочка болғанда енді. Ona şunda ama dюймовочка міндаза. Денис, мені қара жіңгізде ял еткен тейдер. Дөрес. Һәм мені акула тішлеген тейдер. Быдыла дөрес. Әнендә йөреңә. Абыны дөрес түгел. Yo sé que no he sido un santo y es que no estoy hecho de cartón. Азат, ананда сибәр кызларды күрәһеңме? Күрәм. Миңа ялмаялар. Мен дә енді бірінші тапқыр көргенде ярты саат бойы ыржайып отырды. Абына мен урамдан барғанда. Оңға қарағам қыздар, йығыла. Оңға қарағам қыздар, йығыла. Әлбитте йығылалар. Тышта бит. Бозлауык. Денис, нинде яңылыктар? Кисә парашюттан ыргыным. Шуннан нисек? Хәзер беләм инде кайдан адреналин сыкканын. Yo sé que no he sido un santo y es que no estoy hecho de cartón. Ә һин галстук бәйләүҙең нисә төрөн беләһең? Өз түрін, өз. Мойында, қолда, аяқта. Аюқ, дүр түрін, дүр. Руслан, біләхіңмі? Мен бит әлі оңы тарифқа күстім. Башкирский деп атала. Я нисек? Нисек. Тыңлап қара әлі. Ақса юк! Егіттер, мен өзгәс мотогонкаларда қатнашасақмын. Менде ялтыр Ямаха буласақ. Ямаха! Миндә тоже ялтыр я. Миндә Honda буласак. Honda! Етер, Вадим. Әминде киләсәктә вообще офигеть. Минем Судзуки буласак. Судзуки. Ямаха, Мамаха, Honda, Монда, Сузуки, Музуки. А вот минде. Вот инде. Минде Харли Дэвидсон буласак.
Harli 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 Davidson. İhtibar ihtibar. Мен өзімдің тура репортажымды Формула 1 dünya чемпионатынан алып барам. Қадірлі тамашашылар, Голландия спортсменінің трикоына көз алығы. Çünkü оларды гардеробтан ұтып қалдырды. No he sido un santo y es que no estoy hecho de cartón. Һәм бірінші болып менің бут кеміргенен Ральф Шумахер өтіп бара. Ауның артынан Баррикелла. Ауынан оң біздің яқташыбыз Салауат Рахматуллин. Бына бізден бүтәлі хорайдар. Ништәп біздің командағыда қыздар yok? Әйтердер инде хәзер, кызлар да тигән үзе белмәйдер тип. Әйдәгез, кызлар эзләйек. Ул кыздарды кайдан табаһың инде? Булмаха тамашасылар арахынан. Тамашасылар арахынан. Аныңа булмаган ти. Күрмәһеңме ни күпме хылу кайдар? Егеттер, туктагыз. Безгә бит әле бындай гына ябай кызлар түгел. Безгә беренчедән бии белгән, икенчедән йырлай белгән кызлар кирәк. Улай булгас, кастинг үткәрәйек. Әйдә. Киттек залга. Азат. Мин бунда. Хилин янда кызыкай тора. Хыра. Гафу итегез, миңа бер әйнеме айырлап күрәтегез әле. Мансырат. Вадим, ана. Мин монда. Кайда? Монда. Ана шу үреңде кара. Кызыкай, күзләрегездән күреп торам. Сез бер нимә эшләй беләгез, ишеттергезсе. Батыр, ин кайда? Батыр, ана! Төп кирәк, ана! Әйе! Әле Сибәркәй, һин дә бер әниме йырлап ишеттер әле. Аңланым. Яз килә. Азат, ана, ушу, точно. 1-2-3 башланык. Рәхмәт. Азат, етер. Бұл сәхнәлә бүтін кызлар да талантлы. Берәүһен алһаң, икенчесе үсегер. Әйдәгез, монда сәхнәгә. Мына ушулай итеп без шаяртабыз инде башкортса. Һезгә акчанымы? Акчага якшәмбе көне Байтус программасын карагыз. Гашыктар көне менән һездә.